Сәлем, кызлар, малалар. Беләсезме, бүген миңа әбием бер бик кызык әкият сөйләде. Ошырга өйрәнгән аю баласы турында ул әкият. Сезнең дә шушы әкиятне тыңлыйсыгыз киләме? Алай булса, уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Бер вакыт аю баласы киреләнеп, әти-әнисен санамый башлый. Мине бөтенесе ентәс аю дип үрти. Моннан ары мин аю булмыйм, дигән ул. Һәм өеннән чыгып урманга качып киткән. Бара торгач, тундрага барып җиткән ул. Анда көннәр дә җылырак, кояш та яктырак, тирә-юнь чәчәкләр белән тулы. Караса, бер йомран чәчәкләр арасыннан башын күтәргән дә бик матур итеп сызгыра икән. Минем дә шушы йомран шикелле буласым килә, дигән аю баласы. Һәм ул арткы тәпиләренә турайып басып, алгы тәпиләрен корсагына куйган да сызгыра башлаган. Әмма аның сызгыруы бик ямьсез үкерү булып чыккан. Моны ишеткән йомран тизрәк өненә кереп качкан. Шуннан аю баласы юлын дәвам иткән. Бара торгач, аңа бер үрдәк очраган. Менә шундый булсаң иде, үрдәк оча да белә, дип уйлаган ул. Һәм ул арткы тәпиләренә басып, алгы тәпиләрен канат иттереп, алар белән кагынырга тотынган һәм гөрселдәп җиргә ауган. Үрдәк шуннан әйткән: "Әйдә, күл буена, мин сине очарга өйрәтәм", дигән. Текә яр буенда үрдәк канатлары белән җилпегән дә очып та киткән. Аю баласы алгы тәпиләрен җәеп җибәргән дә шапылдап суга ауган. Салкын суда пышкыра-пышкыра, зарлана-зарлана, көч-хәл белән яр буена чыккан. Яр буена чыккач, бераз танышлангач, урман читендә йөргән әти-әнисен күреп ала. Алар ентәс балалары белән нидер сөйләшә-сөйләшә, рәхәтләнеп җиләк ашап йөриләр иде. Шул чак аю баласының йөрәге ярсып тибә башлаган. Күзләренә яшь килгән. Һәм ул: "Юк, күпме үртәсәләр дә, күпме көлсәләр дә, мин барыбер аю булам. Барысын көнләштерлек аю булам", дигән ул. Һәм оланлыктагы әти-әнисе янына чапкан. Кызык инде бу аю баласы. Үрдәк шикелле дә очып караган, йомран кебек тә сызгырган. Ярый әле вакытында үз хатасын аңлап алган. Хатаңны тану үзе батырлык икәнен онытмагыз, дусларым. Ә бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.